Гомер көзенә җитеп, саулык тулы картлык каршылау бәхетенә хөрмәтле милләттәшебез Муртазин Шәүкәт Шәйдулла улы да ирешкән. Бүген ул 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Язмыш дигәннәре һәр адам баласының төрле. Менә безнең газиз кешебез дә 80 ел элек Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында 6 балалы гаиләдә якты дөньяга аваз сала. Аның гомер китабына туган якларда түгел, ерак Ташкент шәһәрендә гомер кичерү язылган булган. Матур гаиләсен корып, ул якты дөньяга нәсел дәвамчысы, гомер бизәкләре 4 татлы баласын тормыш иптәше белән тудырып, үзләре сыман ук матур тәрбияләп, чын кеше итеп, олы тормыш юлына аяк бастырдылар. Бүгенге көндә абыебыз 5 оныгы, 1 оныкчасына бик кадерле бабай буларак та яшәп килә. Язмыш бездән якын кешебезне еракларга алып китсә дә, туганлык җипләребез нык булып, арабыз өзелми яшибез. Шөкер, кардәшлек хисләрен саклап калырлык ачык күңелле һәм киң йөрәге безнең юбилярның. Аның гаиләсе, кылган эш-гамәлләре белән без нык горурланып, аларны гел сагынып, кунакка кайтуларын көтеп яшибез. Кадерлебез, рөхсәт ит матур юбилеең белән кутларга. Сиңа чын күңелдән исәнлек, саулык, кояштай озын гомер һәм олы бәхетләр телибез. Бала оныкларыңның хәсрәтен күрмичә матур гомер ит. Гомернең һәр көне имин булсын һәм куелган бар максатыңа иреш. Кыйммәтле кешеләр белән очраш, гаиләңне елмаю белән сөендер. Һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгер. Ә бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме, җан тынычлыгы, бәхетле, озын гомер телибез. Абыема бүген бердән 80 яшен тутырдык. Аны чын күңелдән әле кайнар кытларга булдык. Бар башлаган эшләреңне җиренә җиткерә ал. Шундый ук ачык күңелле, туры сүзле булып кал. 80 яшь ул күп түгел бит. Ак гомернең басмасы. Әле тагын шуның кадәр тик яшәп утырасы. Бәхетләрең тулы булсын, якыннар янда булсын. Гомерләрең җырлар сыман матур агылып торсын. Иң изге теләкләр белән сеңелләрегез Зәйтүнә, Рәйсә, Мәүлия гаиләләре белән, племянницагыз Флора, балалары Фәрид һәм Регина. Хөрмәтле Шәүкәт абый, якыннарыгызның бар җылы теләкләре чынга ашсын. Алдагы матур җырны да кабул итеп алыгыз. Ерак араларны якын итеп, ул сезнең күңелләргә туган якларыгыздан җылы җәй җиле буларак бәхет истәп керсен. Үткәннәрен сагынам өзелеп, туган йортта туганнарың белән, туган йортта туганнарың белән, сөйләшәсе иде җан телеп, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга Язмышлар төрле язылган, урау юллары да бар, юлларыңны адашканы да, юлларыңны адашканы да, кулын суза туганнар, бергә үскән туганнар, хәлемне туганың ят булмай, бергә үскән
тілегім. Хыдай ғымыр юлласын, бұрмалы бұлса да юллары, бұрмалы бұлса да юллары, үзме туған арасын. Бірге өскен туғаннар, хәліміні алар аңлай, тиғаларға сірісия, үз туғаның ят боламай. Бірге өскен туғаннар, хәліміні алар аңлай, тиғаларға сірісия, үз туғаның ят боламай. Тиғаларға сірісия, үз туғаның ят боламай. Үз туғаның